сәләметсез. Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Вакыт китән дигәндә төштә күзен башбага карасын бер куркыныч хатын торган бисмада. Калабызда Тукай туган көн. Уенда без җиңү максаты белән катнашабыз. Татарча уйный сөйләшәләр. Синең мускулмыни? Әлмәттә пауэрлифтинг буенча республика ярышы үтте. Бүген Россиядә радиацион һәлакәтләр нәтиҗәсен бетерүдә катнашучылар һәм әлеге вакыйгалар корбаннарын искә алу көне. Нәкъ бу көнне 36 ел элек Чернобыль атом электростанциясендә 20-нче гасырның иң зур техноген һәлакәте була. Бу датага катнашы булган әлмәтләр бүген митингка җыелды. Алар үз хатирәләре белән уртаклашты. Әлмәт районынан Чернобыль һәлакәтен бетерү өчен 172 кеше чакырылган. Араларында зыян күреп һәлак булучылар да, авыруга дучар ителгәннәр дә булган. Алар хатирәләре белән уртаклашты. Азактан барысы да радиацион һәлакәт корбаннары стеласына чәчәкләр салды. Бүген Туган тел көне. Халкыбызның сөекле шагыйре Тукай туган көндә милләттәшләребез Габдулланы искә ала. Аның әсәрләре аша ана теленә мәдхия җырлый. Калабызда бүген шигырь сөючеләр Тукай һәйкәле янына җыелды. Бар күңеллелек бөтен дөньяда, бар бәйрәм бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Тукайыбызның әлеге юллары бүгенге бәйрәм рухын чын мәгънәсендә ачып сала. Ленин урамында урнашкан Тукай скверына җыелган халык саны да өмет учагына утын өсти. Милләтебезнең киләчәге бар шөкер. Тукайны искә алырга килүчеләр арасында шагыйрьләр, журналистлар, җәмәгать эшлеклеләре, укытучылар, мәктәп укучылары һәм студентлар, балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр, мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр. Быел да һәр вакыттагыча һәйкәл янында иҗат тел хакында фикер алыштылар, шагыйрьләр үз хезмәтләре белән бөлеште. Икенде эссе һавада мин суда кыйнам, йөзәм, шешрәтәм, уйныйм, шумам, башым белән суны сизәм. Бер вакыт китән дигәндә төштә күзен башбага карасын бер куркыныч хатын торган бисмада. Кемгә каршы яртыры кулында алтын тарык. Шуртарак белән утыра тузлыган шешен тарап. Алиса Хуҗина 6-нчы номерлы балалар бакчасында тәрбияләнә. Бәйрәмгә су анасы поэмасын ятлап килгән. 5 яшьлек сабыйга әнисе һәм тәрбиячесе ярдәм иткән. Тырышабыз, нитәбез, укыйбыз, әни белән, әтиләр белән эшлибез. Шул чарада ниләр үткәрәбез, менә музей ачарга йөрибез. Менә 3нче көн Тукай конкурсын үткәрдек. Бәйрәмнең иң матур өлеше Әлмәт татар дәүләт драма театры коллективы чыгышына туры килде. Театральләштерелгән тамашада кечкенә апуштан сөекле шагыйрь булып җитешкән Тукайыбызны күрсәттеләр. Әлбәттә инде шагыйрь һәйкәленә чәчәкләр дә салдылар. Радифа Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Аңа кадәр мәктәп укучылары Сәлам Тукай исемле квест уенда катнашып үз осталыкларын сынады. Сәлам Тукай шәһәребезнең мәдәният һәм ял паркында узучы уен әнә шулай атала. Анда калабызның 6 мәктәбеннән командалар катнаша. Аның төп максаты туган телгә мәхәббәт тәрбияләү. Әлеге уенга нигез 2019 елда салына, аны 2нче лицейда булдыралар. Башта үзләре уйнап карый, аннары исә башка мәктәпләрне дә чакыралар. Максаты татар гомумән Тукай иҗатын популярлаштыру, татар әдәбиятына, аның әсәрләренә, аның мәдәниятына яшьләрне игътибар иттерү һәм татар балаларында нинди дә булса бер милли үзаң һәм үз телләре өчен горурлану хисләре тәрбияләү. Шарт буенча катнашучылар 6 станция уза, биремнәрнең видео җавабын ВКонтакте шелтәрендәге төркемгә җибәреп баралар. Жюри исә экраннар аша карап бәяләп тора. Араларында интеллектуаль биремнәрдә иҗади сынаулар да бар. Мин үзем аптырап киттем. Нәрсә эшләрбез инде дигәнем, аларда шуның хәтлек идея, алар шуның хәтлек кызыклы итеп башка яктан менә яшьләрчә якын киләләр. Мин аптырап калдым даже. Укучылар исә парктагы матур һава торышыннан тәм табып, эшли ял итә. Үтәргә була, булай әзрәк була, җиңел дә, авыр да эшләр. Бүгенге уенда без җиңү максаты белән катнашабыз. Нәтиҗәдә 1нче урынны 2нче лицейның лицей йолдызлары командасы яулады, 2нче урында 1нче лицейдан татарның каймаклары, 3нче урында 1нче мәктәптән шүрәлеләр һәм былтыр. Мәгариф идарәсе методисты Лера Сафина сүзләренчә, бүген шәһәр һәм районда 15 мәктәптә балаларга ана телендә белем һәм тәрбия бирү җайга салынган, 89 бакча һәм төркемнәрне дә кушсаң, барлыгы 165 укытучы милли юнәлештә эш алып бара. Шундый чараларда үз командаң белән үрнәк чыгыш ясый алу, нәкъ менә аларның күмәк эш нәтиҗәсе дә инде. Радифа Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
23 апрельдә кичке сәгать 7-ләр тирәсендә Тынычлык урамының 19 номерлы йорт янында юл транспорт һәлакәте була. Volkswagen Passat автомобилен йөртүче Тынычлык урамында Нефтчеләр урамы ягыннан Төзүчеләр проспекты юнәлешендә бара. Башлангыч мәгълүматлар буенча, ул самокатта баручы 10 яшьлек җәяүлегә өстенлек бирми һәм бәрдерә. Билгеле булганча, бала әбисе белән самокатта километр торган җәяүләр кишүе буенча кисеп уза торган була. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә алынган яралар белән җәяүле Әлмәт медико-санитария частенең реанимация бүлегенә озатыла. 25 апрельдә 11 сәгать 36 минутта диспетчер пультына Камы Исмәгыйль авылындагы янгын турында хәбәр килә. Янгын нәтиҗәсендә 142 квадрат метр мәйданында 2 сарай янган. Аның сәбәбе ачыклана. Күзәтчелек эшчәнлеге һәм профилактик эш бүлеге янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәргә киңәш итә. Янгын чыккан очракта кичекмәстән 101 телефоны буенча янгын сакчылыгына шалтыратыгыз. Янгын булган адрес һәм фамилияегезне төгәл хәбәр итегез. Әлмәттә яшәүче пенсионер ханым күршесен коткару өчен мошенникларга бөтен акчаларын биргән. Гомумән алганда ул аларга $4000 күчергән. Мошенниклар аның белән 2 сәгатькә якын аралаша, төрле абонент номерларыннан 70тән артык шалтырату ясый. Полицияга шәһәрдә яшәүче 70 яшьлек хатын-кыз мөрәҗәгать итә һәм мошенникларның корбаны булуын сөйли. Аңа билгесез үй телефонына шалтыратып, үзен полиция хезмәткәре дип таныштыра һәм күршесе өчен акча сорый. Ир күршесен кызы белән бергә юл транспорт һәлакәтенә очрап, кеше бәрдерә дип хәбәр итә. Риваят буенча җәрәхәтләнгән кеше реанимация бүлегендә һәм аңа операция кирәк. Күршесенең кабыргасы сынган. Хәлне җайга салу өчен 1 миллион сум акча бирергә кирәк. Югыйсә күршенең кызына карата җинаять эше кузгатылачак. Ир күршесенең 500 мең сум күләмендә страховка алачагын һәм шунда ук бөтен бурычны кайтарачагын аңлата. Зыян күрүче аның өендә $4000 гына булуын хәбәр итә. Шалтыратучы күрсәтмәсе буенча ханым акчаны төреп, баскыч мәйданчыгында көтеп торган ир-атка бирә. Икенче көнне гариза бирүче күршесенә шалтыратып, аның белән сөйләшкәч, аны мошенниклар алдаганын аңлый. Күрше кеше полициягә мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Полиция хезмәткәрләре бу хәлне барлык шартларында билгели һәм җинаять эше кузгату мәсьәләсен хәл итә. Әлмәтләрне игътибарлырак булырга, таныш булмаган кешеләргә акча бирмәскә һәм күчермәскә сорыйлар. Әлмәт эчке эшләр бүлеге материаллары буенча Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ял көннәрендә Әлмәттә пауэрлифтинг һәм спортның көч төрләре буенча Татарстан Республикасы ачык чемпионаты узды. Катнашучылар урыннар өчен түгел, спорт мастерлыгына кандидатлык өчен ярышты. Чемпионат турында тулырак сюжетта. Чемпионатта спортның 6 төре буенча көч сынаштылар. Пауэрлифтинг, ятан штангылары, утыру, тартылу, ятып этелү һәм бицепска экстремаль күтәрелеш. Самый сложный вид это пауэрлифтинг, там включает 3 вида, и спортсмен выступает целый день. Сначала идет приседание, потом жим штанги лежа и становая тяга. Көн дәвамында Мироспорт комплексында спортчылар спорт мастеры исеменә кем лаек булуын хәл иттеләр. Республиканың 105 спортчысы тамашачыларга һәм гадел жюрига үзләренең физик мөмкинлекләрен күрсәтү һәм мөмкин булган кадәр авырлыкны күтәрү өчен җыелганнар иде. Барысының да әзерлеге төрле. Кемдер бу спорт төре белән күптән шөгыльләнсә, Марат беренче тапкыр катнаша. Марат ярышларда иң яшь катнашучы, ә иң өлкән спортчыга 71 яшь. Катнашучыларга көч биреп торырга Сербиядан да кунак килгән. Ул катнашучыларга гына түгел, шәһәргә дә бәя бирде. Оештыру яхшы, мин бәяләдем. Әлмәт яхшы шәһәр, ул чиста һәм матур. Алия Байрамалова, Милена Валиева, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шәһәр стадионда 2007 елда туган яшүсмерләр арасында футбол буенча Татарстан Республикасы беренчелеге узды. Бу инде уеннарның икенче туры. Ярышларга барлыгы 8 команда килгән. Футбол мавыктыргыч уен. Гади узып баручыларда туктап уенны карарга ашыкты. Ләкин иң кызу урын ул Жанатарлар трибунасы. Анда уенчыларның төп фанатлары, аларның әти-әниләре. Я причем не один, у нас целый
ряд болельщиков, это наши родители, да, основной. Мин бер үзем генә түгел, безнең берничә җан атарыбыз бар. Бу безнең гел җан атарга йөрүчеләр. Барысы да борчыла. Эмоциялар дөнья чемпионатына караганда көчлерәк. Без һәрвакыт бу көннәрне көтәбез, һәрвакыт канәгать. Мондый көннәр күбрәк булсын өчен җитәкчелек ярдәм итәр дип ышанабыз. Уделяли внимание спорту, чтобы мы больше играли, больше болели, больше переживали, потому что наша команда – это наш город. Әлмәт әлеге уеннарда инде беренче ел гына катнашмый, һәм мактанырлык дәрәҗәләрдә барлыгын әйтергә кирәк. Прошлый год у нас достаточно удачный был. 3 команды стали призерами. Узган ел уңышлы узды. Безнең 3 команда призер булды. 2008 ел уенчылары чемпион булды. 2005 елда туган уенчылар 2-нче, 2007 еллар 3-нче урыннарны алды. 2005 год стали вторыми. Бүген футболчыларның соңгы уеннарының берсе, җәй көне алар ял итәчәк. Сентябрь һәм октябрь айларында уеннарның көзге өлешен үткәрү планлаштыра. Бу хәлиткеч уеннар булачак. Анда 1-нче, 2-нче һәм 3-нче урын уйнатылачак. Олия Байрамалова, Милена Валиева, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, һәм монтаж операторы Олия Байрамалова, сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.